Потерять самолетостроение значит потерять все остальное. Минтимир Шаймиевнің шушы сөзі 90-нчы еллардан соң СССР кебек тарала башлаган Горбунов исемендәге Казан авиация берләшмәсенә яңа сулы шире. Мы можем конкурентоспособную продукцию делать в космосе, мы можем делать это в области, значит, самолетостроения. Основа экономики где должна быть? Если мы думаем оставаться цивилизованной, развитой экономической страной, это машиностроение, наши умы, наши высокие технологии. Нам завидовали другие предприятия, когда отношение руководства республики было доброжелательным и пытались всеми путями помочь нашему объединению, чтобы сохранить это объединение. И это, конечно, благодаря Минтимиру Шариповичу его политике в области авиации. Республика җитәкчелеге ярдәме белән завод аякка баса. Базар икътисадына күчүнең катлаулы чоры булуга карамастан, кадрлар саклана, объектлар төзекләндерелә, җиһазлар яңартыла. Нәтиҗәсе озак көттерми, 90-нчы еллар уртасы Россия сәнәгате кризис алдында торганда заводта Ту-214 самолетын ясый башлыйлар. Слава Богу или слава Аллаху. Аллага шөкер, тотрыклылык бар. Олар керемнәрне максатчан файдаланып, аны беренче чиратта югары технология тармагына кертә. Ту-214-гә нигез итеп 80-нчы елларда уйлап табылган Ту-204 лайнеры алына. Советлар Союзы таркалганчы һавага күтәрелеп өлгерсә дә, аны күпләп чыгара алмыйлар. Ту-214 камилләштерелгән варианты. Ту-204 лайнеры очыш һәм техника сыйфатлары буенча чит ил кардәшләреннән көчлерәк булып чыга. Озынлыгы 46 метрдан артык, канаттан канатка киңлеге 42 метрга якын, биеклеге 14 метр, тизлеге сәгатенә 850 чакрым. Шул ук вакытта Airbus белән Boeing-ларның тизлеге күп дигәндә сәгатенә 840 чакрым гына булган. Стандарт пассажир салоны 164 кешелек, салонның схемасын үзгәртеп 210 кеше сыйдырышлы итеп булган. Әлеге лайнерның өстенлеге еракка очышын, ягулык бакларына 35 000 килограмм ягулык сыйган. Алар 6890 чакрымга очырга мөмкинлек бирә. Чагыштыру өчен Airbus A321 5950 чакрымга, Boeing 737-900 6045 чакрым ераклыкка кадәр оча алган. Ул вакытта заманча таләпләргә җавап биргән яңа машиналарга заказ тиз табыла. Беренче лайнер Даль авиа оешмасына 2001 елның язында тапшырыла. 2004 ел ахырына кадәр шундый 7 самолет җыела. Тагын берничә очкычны Россия, Красноярск авиалинияләре, Трансаэро компанияләре ала. Әле 2010 елга кадәр пассажир йөртүче әлеге самолетлар Казанда җыелган. Әмма шуннан соң илнең авиация тармагында башка тормыш башлана. Ул чакта чит ил лайнерларын файдалы шартларда сатып алу мөмкинлеге барлыкка килә. Һәм Ту-204 язмышы офыктагы самолет кебек кенә һавада әленеп кала. Тик бу атнада яңгыраган өметле хәбәрләр Казан очкычы мәсьәләсендә офыкта яктылык барлыгын күрсәтте. Рания Абдрахманова, Яңа гасыр каналы.